Кайнатма. Безгә күп очракта кайнатмага билгеле шәхесләр килә име, дуслар. Һәм безнең хәзер тыңлаучылар да, радиода караучылар да ике шәхес килеп утырган. Шәхес бит инде сез. Ләкин таныш булмаган кешеләргә бер сүз белән, өч сүз белән Дилияр, син үзеңне сурәтләп җибәр әле. Кем син һәм нәрсә белән шөгыльләнәсең? Минме? Мин юморист, эзләүче, шәкерт. Бик яхшы. Зилә, син? Мин иҗади, шаян һәм нәрсә дип әйтим инде? ТВ. Кечкенә. Буяң белән кечкенә булган, яше турында түгел бу. Юк инде буяе. Синең буяң нинди? 153 сантиметр. Синеке, Дилияр? 170. 170. Алдыйсың. Ярар. 169. Син алдыйсың. Беркемдә 169 димей. 170 дияләр. Әзрәк кенә. Чынлыкта 169. Егетләр арттыра инде ул. Әйе. Соннарны без аңа гафу итәрбез. Димәк, сез икегез дә ниндидер креатив, юмор сәхифәсеннән килдегез безгә. Мин сезне инде күптәннән беләм. Без таныш, бер юлда йөрибез, юмор юлында. Һәм бүген сезнең белән без татар юморын турында сөйләшеп аласыбыз килә. Яңа агым буласыз бит инде сез. Зумерский. Зумерский дип әйтергә була. Менә хәзер камералар кушылганчы, микрофоннар кушылганчы безгә миңа Зилә әйтә инде. Син юморны аңлап бетерәсең, син яшьләрнең юморын ди миңа. Әзрәк кенә минем теге 85 елгы икәнне төрттереп алды. Искә төшерде. Нәрсә белән аерыласың менә сезнең яңа юморыгыз? Без күбрәк шул TikTok һәм кыска видеоларда үскән түгел инде. Без Әйем 153 сантиметр. Үскән турында сөйли. яхшы. Без шундый кыска форматтагы видеоларда һәм мемнар заманасында кайнаучы, эшләүче һәм нәкъ менә шулар белән эш итүче ике кеше диергә инде. Һәм безнең бөтен мәзәкләрдә дә, чыгышларда да нәкъ менә шул идея сөрә. Менә шул һәрберсе белгән, шундый кыска гына бүген трендта булган, иртәгә трендтан чыккан мәзәкләр белән калса. Мин барлык юмористларны хөрмәт итәм. Үземә килгәндә мин үземне юмор өлкәсендә шәкерт дип бәяләр идем. Әйе, мин юлым һәм гомумән юморга кереп китүем ул КВН аша булды. Анда мин минем әлбәттә үземнең укытучыларым булды. Хәзер без алар белән бер сәхнәдә чыгыш ясыйбыз. Бер-беребезгә көндәш, ләкин аларны иттереп хөрмәт итәм һәм бу өлкәдә юмор өлкәсендә үземә ниндидер дә булса бәя бирә алмыйм. Һәм югары бәя бирә алмыйм дип әйтәсем килә. Һәм инде ниндидер дә булса аеру чаңлык һәм башка ниндидер яңа караш ул барыбер дә бар. Менә 90-нчы еллардагы юмористлар, 90-нчы елларда туган, 85-нчы елларда туган юмористлар күрмәгән әйберләрне без күрәбез, күреп алабыз һәм шулай ук үзебезнең аудиториягә җиткерәбез дип уйлыйм. Һәм ул аудитория белән ниндидер дә булса мөнәсәбәт табу безгә җиңелрәк. Чөнки без беләбез, аларның проблемалары ул безнең проблемалар. Хәзер бит инде шул. Хәзерге вакыттагы проблемалар алар. Чөнки концертка йөриләр, безнең яшьтә тирәсе Әйе, кешеләр әлбәттә. һәм без аларга басым ясарга тырышабыз. Ләкин шулай да мин үземне тулы мәгънәсендә шаяртучы дип әйтә алмыйм. Ул минем теге хобби, икенче бер ниндидер шөгылем генә. Чөнки шаяртучы булу өчен шуның белән яшәргә кирәк, шулай фикерләргә кирәк. Вот минем өчен Дилияр шаяртучы. Син шаяртучы, комик, син менә шуның белән акча эшлисеңме син? Синең ничек барлыкка килә ул? Мин гомумән алганда юмор белән генә акча эшләмим. Шуңа күрә әле мин теге тулысынча юморист түгелдер. Мин беләм кешеләрне, алар менә юмор белән генә акча эшлиләр. Шунда Татарлар арасындамы ул? татарлар арасында әлбәттә. Алар менә шул рутинага кереп китеп, Ул сиренне әйтәсең, сирен килә башка ничектер минем акча эшләүчеләрдә. ул сирендә. Шул шайка дигәндә минем мәгълүм булса. Ул әйтәм ул кешене, ул кеше турында берничә тапкыр үземнең дусларымнан да ишеткәнем бар. Ул Артур Кабальнов. Белмисеңме аны? Юк. Ул менә чаллылар. Менә чаллылар һәм менә кешеләр юмор язып, шуның белән
үзләренең гаиләләрен алып баралар. Миңа калса, менә бу чынлап та менә шундый. Бу синең максат инде. Юмористлар. Шулай эшлисең килә синең инде, шулай Әйе, әлбәттә, гомумән алганда мин үземне таптым дип уйлыйм һәм шул юнәлештә киләчәктә дә юмор өлкәсендә эшлисем килә, һәм шундый тәҗрибәле комик буласым килә. Менә кеше белмидер инде, әйтеп китәм кыскача гына. Соңлашылды инде, син бай бер кеше. Дилиер ул сәхнәгә чыгып, үзе генә бер команда КВН булып чыгасың. Команда КВНда бер генә кеше, бер генә шәхес. Әйе. Зилә ул безнең журналист та, син студент буларак, син студент та укыйсың да әлеме? Аннан соң син журналист һәм хәзер яңа урынга урнашкансың. Кем булып эшлисең син? Минем урыным иске, ләкин вазифам яңа диргә. Мин инде 4нче ел Ялкын журналында эшлим, ләкин бу елдан, Аллага шөкер, мин баш мөхәррир урынбасары. Менә карагыз, мин аны сөйләшкәнем инде Рәмзия белән дә булган ул кыскача гына әйтеп китәм. Элекке вакытта баш мөхәррирләрнең ярдәмчеләре, алар барса ниндидер билгеле шәхесләр булганнар инде, хәзерге вакытта ул шәхесләр я юк, я сезне чыннан да татмедиа үстерә башлый. Теге таныш булмаган йөзләрне дә Бәлки, чыгарырга әйе. тырыша. Чөнки миңа калса, яшьләр журналында безнең кебек шулай булырга тиештә. Ниндидер карт абыйлар, ниндидер анда Карт дип әйтәс, карт. Илназ абый турында әйтмәгез инде. Юк, алай түгел инде. Өлкән. Һәрхәлдә өлкән абыйлар, апалар җитәкләргә тиеш түгел. Алар әлбәттә, аларның тәҗрибәсе бар, аларның гомумән теге лидерлык сыйфатлары бар, ләкин нәкъ менә креатив, ниндидер яңа фикерләү ул яшьләр кулында һәм хәзер шуның тенденция китте. Иделдә дә шулай, бездә дә шулай. Хәзер менә шундый урыннарга яшьләр килә, яшьләргә юл бирә башладылар һәм менә безнең кебек яшьләргә дә миңа калса ул үсәргә шундый мөмкинлек. Менә Дилиар да әле ул шундыйрак урында эшли һәм нәкъ менә безнең менә шундый креатив, юмор хисе булган кешеләрнең шундай якка инде үсеп баруы, шундый әле яшь булуыбызга карамастан ул сокландыра, чөнки вау, безгә мондый мөмкинлек бирәләр. Яшь чактан сезнең яшегездә мин бөтенләй эшкә йөри торган кеше түгел. Мине теге 9да эштә күрү ул бәшә шуны сәйри. Мине дә. Син ничек сезгә барбер вазифалар да бирәләр, шундый эшләргә урнаштыралар. Бу ниндидер сезгә өмет итеп, сездән нәрсә күреп алганга күрә бирелгәндер бит инде. Һәрхәлдә миңа калса, бүгенге көндә теге дисциплина шул вакытта китү, ул шуның кадәр шикли. Әйе, әлбәттә булырга тиеш анда, син анда көнне аерым бер вазифаларны үтәргә тиешсең, ләкин 9да килеп, 5кә китеп, аны бер мәгънәсен дә күрмим, чөнки минем йокы туймаган килеш, минем анда ошамаган килеш, мин усал килеш, мин инде продуктив кеше булам, инде анда рәхәтләнеп, ял итеп килсәм, мин көн дәвамында күбрәк әйбер өлгерәм. Бит һәрхәлдә ничә килсәм дә мин үземнең эшемне башкарырга тиеш һәм шуннан соң мин кайтып китәм. Кайчан булса да ничә бераз өстәмә вакыт шунда үткәрәм, ләкин һәрхәлдә мин үземнең эшемне эшләмәгә куелган бурычларны мин үтим һәм шуңа күрә монда нидер вакыт, нидер кысулар ул дөрес түгел һәм нәкъ менә хәзер яшьләрнең эше шуңа юнәлтелгән, теге 50гә 50 теге кайчак онлайнда кереп була, эшләп була, чөнки минем офиста утыруның бер файдасы да юк. Һәм менә зумерлык чорының шәп вакыты, менә миңа калса шул беренчедән безгә юл бирәләр һәм безгә эшләргә мөмкинлек бирәләр. Сезгә ышаналар. Әйе. Чөнки үзләре булдырып чыга алмый торган әйбер бит инде ул. Ничек сез китерәсез материал мәсәлән инде, юморга багышланган һәм менә чыннан да безнең яшьтәге кешеләр ул юморны аңламаска мөмкин. Сез ничек исбат итәсез? Бу кызык булачак, моннан көләчәкләр дип ничек исбат итәсез? Менә син Дилиар, син китерәсең үзеңнең мәзәкләреңне, редакторлар утыра, ул яшьтәге. Алар кисергә тырышалар, нәрсә эшләргә тырышалар. Гомумән алганда, менә КВНның редакторлары ул стендаптан аерыла, күпкә аерыла. Чөнки КВНны язу ул үзенә күрә бер шахмат сыман. Шахмат уены сыман. Син калган командаларны карыйсың. Аларга бәя бирәсең. Син алардан кызыграк булырга тиеш. Һәм инде үзеңнең сценарийда шул вакытта нәрсәдер үзгәртәсең. Аны үзгәртеп киләсең. Син аны редактировать итәләр. Ниндидер мәзәкләр китә. Гомумән инде менә миңа калса минем командада еш кына мәзәкләр китә. Һәм инде мин объем буенча күбрәк алып киләм. Һәм шулай итеп әзмәс
мәзәкләр калып, үземнең чыгышымны җыям. Берничә тапкыр редактураларга килеп, һәм шуны әйтергә кирәк, КВНда, мәзәктә үзенең таләпләре бар. КВН мәзәген ничек яңгырарга тиеш икәне күптәннән шаблоннар бар. Ул Һәм- әле актуаль шаблоннармы? Әле дә актуаль шаблоннар һәм Так, шулар белән стоп. Шулармы? Так, стоп. Без КВНда, безгә эш дигәннән бик Күз алдыгызга үземнең китерегез. фикеремне әйтергә оныттым. Мин дә бит эшлим. Менә син вакыт турында әйттең, 9-дан 6-га кадәр. Дөресен әйткәндә авыррак. Авыррак, мин дә шулай ук Шаян ТВның пиар отделында эшлим, мин пиарщик. Һәм анда 9-дан 6-га хәтле эшләү мине бу тормыштан үзеп ала сыман. Һәм мин движухада түгел. Каядыр Казанда движуха гөрли. Мин офиста утырам. Менә шундый бер кабинетта кыйммәт. утырырга кирәк сиңа иман да пиар булганга күрә. Әйе, әлбәттә. Пиар язарга, Астагфирулла. монтаж ясарга кирәк һәм Пресс-релизлар булдырырга. әйе, Андый җаваплы эшне миңа бирмәләр инде. мин фотоларны гына урнаштырам. Юк, алай түгел, әлбәттә язам, социаль челтәрләрне алып барам, барлык социаль челтәрләрне алып барам, пиар язам, ниндидер дә булса трендларга туры китереп видеолар төшерәм. Һәм шуңа күрә менә эшнең шул ягы бар. Менә юмористка килгәндә инде, менә бит юморист булу һәм инде кайдыр да булса чыгыш ясау белән моны берләштерергә бер юлда бер ни белән алып бару, совмещать, русча әйтмешли, авыррак. Һәм бу тормыштан өзеп тора мине. Бу движухадан, хәрәкәттән мин бераз гына паузада менә эшләгәнгә күрә. Белмим, моның берәр плюсымы, яисә минусы бармы, юкмы, ләкин акча эшлисең инде, конечно, чын акчалар эшлисең. Чөнки КВНда юморда акча эшләү ул бит фортуна. Әйе. Синең менә сезонный чирек финалың я була, я бер айдан соң була, ул аны беркем дә белми. Рамил Агдиевтан кала. Була инде синең ай саен акча килеп тора һәм син шул акчага үзең яшисең, үзеңнең чыгышларыңа бераз булса синең инде ниндидер дә булса бюджетың бар, үзеңнең шәхесеңне и юморист буларак үзеңне үстерәсең. Миңа шуның өчен акча кирәк. Шуңа да теге тулайым юморист кына юмор белән генә шөгыльләнеп, теге пикерка китмәсәң миңа калса. О, юк, була бит инде. Була. Әгәр Анда дә үрнәкләр булгачлы инде. бер ноктага гел басып торсаң, гел барсаң, үзеңне шомартсаң юморист буларак миңа калса буладыр. Менә шул баскан вакытта теге акча эшләү, яшәү дигән нәрсә. Менә шуңа күрә шундай стереотип та бар бит инде, комиклар бит алар штансыз дигән сыман, фәлән тегеләр. Штанлымы? Мин штанлы бит. Мин штанлы. Мин бер кызык әйбер таптым. Монда бит төрле ниләр килә, төрле кунаклар һәм бөтенесе носкидан тора. Менә төрле носкидан. Бер подкастта да күргән юк әле. Һәм мин менә төрле носкилар алып килдем. Менә мондайны ки ала идем бүген. Номер 21 миңа 21 яшь. Һәм менә караны киергә булдым. Зилә миңа киңәш бирде, караны ки диде. Мин беренче носки кидем. Бүләкләр бирәләр бит әле. Ләйлә, Миңа 21 яшь булсын әлеме? Чыннан да бөтен кеше уйласын. Вау, рәхмәт. Мин тагын бүләкләр. Радио тыңлаучылар өчен әйтеп китәм. Миңа әле генә Дилияр ак төстәге носки бүләк итте. Мужские. Менә. Белеп торыгыз. Рәхмәт бик зур. Ләйлә бу сиңа егетләрчә шундый теге ярдәм итү. Бу мәзәк бит, менә шундый Бу кәмит бит, бу кәмит. Юморский мәзәк. Син стоп дидең. Әйдә шул җиргә кайтыйк әле. Хәзер 5 секундтан соң, 5 секундтан соң. Безнең рекламный пауза нәрсә? Кайнатма. Дуслар, барыгызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Кайнатма подкастын сез карыйсыз, я тыңлыйсыз, әлбәттә аны Болгар радиосында, карыйсыз, ями мюзик площадкаларында. Безгә кунакка подкастка килә билгеле һәм сәләтле шәхесләр. Ләкин бүген безнең искәрме. Моны берничә тапкыр әйтеп китәргә кирәк инде. Егетләрне, Дилияр белән Зиләне сезнең йөзләрен бәлки белмисездер, ләкин аларның креативларын, аларның юморларын сез немчә күргәннәре бар. Интернет челтәрләрендә. Чөнки сезнең эшләгән эшегез бар. Кыскача гына Дилияр ул безнең КВНчы, аның үз командасы бар. Зилә ул стендапер дип әйтеп булаймы? Әйе. Стендапер кыз. Менә, сез ничек килеп беләктегез юморга? КВНнан дидең, ничәнче ел булды ул? Качаннан? 2014 ел
дөрес хәтерләсәм, безнең мәктәптә бар иде үзебезнең җыелма командабыз. Без аның белән шәһәр күләм КВН ярышларында катнаша идек һәм 14нче елда мин анда массовка буларак катнаштым. Агач ролендә. Агач манда, белмим, Теге ни пәрдә ташучы буларакмы? әйе пәрдәдә ташучы микрофон алып чыгучы кеше. Ну, гомумән алганда мин Ул татар КВН идеме башыннан ук? Юк, рус телендә уйныйдык без һәм гомумән алганда мин бит Зәй шәһәреннән. Безнең татар телендә аралаша торган мөхит түгел. Зәй бала. Син дә мине. Һәм әйтәсем килә, менә шул 14нче елда мин чыгыш ясый башладым. Чыга башладым дигән инде. Әйе, чыга башладым. Чыга башладым сәхнәгә һәм мин анда икенче планда булдым. Икенче пландарак. Мин чөнки кызык малай идем, бәләкәй генә, шундай. Сезнең икегезнең дә сизелә бит инде, сезнең образыгыз көчле. Сез сәхнәгә чыгуга инде елмаймыйча булдыра алмыйсыз. Шуннан да сез шундый менә образыгыз бар. Шундый була бит кешеләр, име? Ничек стендап вакытында, мәсәлән, Зилә белән куйганда мине бер пулга, мен битен гомердә дә Зилә белән чыкмыйм. Чөнки Зилә белән конкуренцияга чыгып булмый, кирип булмый. Бу юморда гына түгел, бу бөтен синең кыяфәтең, ничек үзеңне тотышың. Нәрсә әйтсә дә микрофонга, ул инде кызык. Мастодонт диләр бездә. Анда кешеләрне, име? КВН нинде? Нинде, ничек дип әйтергә аны? КВН тусовкасында, терминологиясында мастодонт. Әйе, менә Сирен миңа язып бирә инде мәзәкне, име? Ул аны сөйли, бөтен кеше шыкылдап көлә. Мин сөйлим, Әйе, мине дә аның бер ни күкесе юк. Мине бит үзара КВНчиклар арасында минем погоняло бар, мине мастодонт диләр. Шуңа күрә, име? Зубочистка дип тора идем. Авызга керә тергәнме? Шундыймы мин? Сласың бөтен җиргә. Син ничек китбәктең? Мин стендапка бик кызыккына килеп эләктем. Мине журналист буларак чакырганнар иде. Нәкъ менә стендапның Шалт Мөхәммәтҗанның беренче проектны, беренче ничек дим, икенче сезонның беренче чарасына. Һәм миңа шуның кадәр ошамады. Мен кайтып редакциягә әйттем. Бер дә кызык булмады. Миңа шуның кадәр ошамады дип кайттым. Аны син дә чыгыш ясаган идең әле. Ләкин миңа ошамады күп чыгышлар. Мен кайттым да зарландым. Үземнең баш мөхәрририме ул вакытта әле Илназ Абыйфазуллин. Һәм миңа әйтте, әйдә алайса үзең шаярып кара дидем. Мен юк инде. И шул вакытта инде ул Рамил Агдиевка шалтырата иде. Зиләсегә киләчәк редактурага. Мен әйтәм, юк, сәгать ничәгә алып киләм диделәр. Һәм миңа мен инде ниндидер шаяру язырга миңа кирәк булды. Ул минем үз теләгем белән язылган нәрсә түгел, ләкин язу барышында миңа ошады, редактор барышында миңа ошады. Һәм гомумән ул беренче язган мәсьәләгә минем иң кызык дип саныйм мин. Һәм менә шулай, аннары редактордан соң, беренче чыгыштан соң мин хәтта үземне тулы стендапер дип әйтә алмыйм, чөнки белмим, әлегә тәҗрибәм юк кебек, әлегә шуның кадәр теге үрләргә менем юк дип кеше сыман шикелле тоела. Ләкин башланды теге стендапка карата шундый хейттан, аннары миңа карата теге алкышлар, о, Зилә, син шундый шәп шаярасың, нигә? Җиңүләр китте, акчалар китте дигәнме? Миңа ошый башлады. Башкаларның хәтта теге кызык түгел шаярулары да миңа теге нигә генә плюс кына булды. Ну, чыннан да, татар телендә юмор төзү, ул бит нәрсәдән тора? Беренчедән, татар телендә яхшы сөйләшергә кирәк, фикер йөртергә кирәк, име? Әйе. Анысын юмор хисе булырга тиеш. Бит һәм харизма дигән әйбер булырга тиеш. Име? Ничек туа ул сезнең ул идеялар, кайсы җирдән аласыз сез юморыгызга идеялар? Гомумән стендап бит ул теге проблеманы шәйнәү, проблема турында көлү. Һәм нәкъ менә шуннан киләдер инде, ул минем хәтта проблема дип түгел, үзеңнең теге триггер булган нукталарга. Һәм иң беренче стендабым татфак турында иде, чөнки мен гомумән татфак ул татар теле факультеты, шуны 4 ел укып чыктым. 5-нчегә киттем. Һәм шундагы тормыш, шундагы нидер вакыйгалар мен шуңа кадәр кызык һәм шуңа вакытта шундый триггер булып тора иде. Аудиторияга аңлаешлы. Әйе, һәм гомумән татар темасы бит инде әйтәм. Татарча һәр стендап ясыйм.
так, менә мондый мәзәкләр татфак турында, менә шул банкалар турында шуйрак кеше бит моны аңлый, кешегә бит инде бу якын, һәрхәлдә теге безнекеләр. Кем инде авылдан Әйе. Казанга килеп укырга йөрги торган студентларга татфактан булмаса да ул Әйе. аңлаешлы бер теге Мәйтәм- бәрәңге банклар тыгып җибәрәләр әниләр, менә шуларны. Әйе, мен дә аңладым, үземнең аудиториям бар, әйдә менә шуңа бәрәм. Һәм гомумән ул теге ничек тә мин алдан уйлап утырам, моның турында шәйрам, моның турында башка нинди фикер килә, ул шундый кинәт кенә килә торган әйбер. Берсендә мен бер концертта утырам, үзем Сабантуй турында стендап язып чыктым. Ул теге менә болай гына әйтеп килә торган нәрсә, анда аерым уйлап торулар юк. КВНда исә аны уйларга кирәк. Менә ишек Дилияр әйтте, шахмат уены кебек, барыбер син алдан күз алырга тиеш. Теге мин күбәйбер югалтмыйм теге стендап. Ну, җиңсәм җиңәм, җиңмәсәм, ул барыбер бит КВНда ул ниндидер этаплар, ярым финаллар, ширек финаллар һәм анда ниндидер теге последовательность бар диргә. Миндә андай әйбер юк, мен булса була, булмаса юк. Һәм шуңа күрә менә булай дигән әйбер дә ул ярый. Миңа нәрсә кызык, бәлки башкаларга да кызык булыр. Һәм шулай ук әйтәм бит, тамашачылар минем кебек яшьтәге кешеләр. Миңа кызык булса, аларга да кызык булырдыр инде. Мин анда ниндидер Египет, Мисырдагы фараоннар турында шаярмыйм һәм актуаль булган әйберләргә шаярам. Бәлки шуңа да шундый җиңел килә, ул мен махсус уйлаганым юк бер кашанда. Аңлашлы. Зиләнең хисеннән торадыр инде ул. Менә Илһамнан тора, Әйе, илһамым бармы? илһамнан һәм Иң мөһиме Илһам Шакиров кына булмасын. Беренчесе түгел, икенчесе. ой-ой. Юк инде шаярам әлбәттә. Илһам Шакиров сәлам. Миңа калса, менә инде юмор язу һәм башкалар, ул инде хәзер, менә хәзерге вакытта минем өчен рутинага әверелде. Һәм мин бит инде гомумән алганда үзем өчен генә язмыйм хәзер. Мин автор буларак балаларга язам. Юниоркага име шундый. Әйе, андагы балаларга язам. Зональныйларга инде име. Балаларда акча эшли бу. Балаларда юк инде алай түгел, ата-аналарында. Шулай ук мин калган командаларга да язам, ярдәм итәм, блогерларга язам, ниндидер дә булса мәзәкләр, стендап язам бүтән кешеләргә. Һәм ул минем өчен рутинага әверелде. Шуңа күрә КВНның, менә мәзәкнең ул бит гомумән аның сере бар. Ул мәзәк, ул алдау. Әгәр синең баш миең менә тамашачын аңнады икән, баш мие аңнады икән аны алдаганнарын, ул көлеп җибәрә. Артык күпертү, менә шунысын гына әйтәм, күп кешеләр шаяртуны артык якын кабул итәләр һәм теге син нигә шулай сөйлисең, әйтергә ярамый бу инде. Мен шаяру, аның бит инде уже син әгәр дә син сәхнәдә һәм шаярасың, бөтен кеше аңларга тиеш, ул синең теге артык күпертеп, ничектер теге иң кырыйдагы ноктага җиткерелгән сүзләр, теге синең теге бәреп әйтүең генә түгел. Һәм шуны аңлаучылар бик Татарлар арасында, татар аудиториясында. әлбәттә татар арасында, чөнки шелтәләр килгән бар. Ул кызык түгел. Алай ярамый. Юк, мин алдау дигәннән күбрәк схема турында әйтә идем. Мәзәк Обманка төзүне. сүзен әйтәсең син. Әйе. Слом. Әйе, һәм син аны менә җиткерәсең ниндидер дә булса фикерне, тамашачы уйласын дип. Һәм аның беренче ожиданиесын, беренче көткән выверт дип атала инде ул КВНда, син аны бүтән якка борып җибәрәсең. Һәм ул көлдерү хисен барлыкка китерә кешедә. Һәм ул әйбергә өйрәнсәң, син илһамың булса да, булмаса да, кирәк булса, ул мәзәкләрне яза аласың дип уйлыйм. Ул гомумән булганда менә миңа калса, мине ялкаулык туктата. Менә мәсәлән кирәк икән миңа бер нәрсәдер дә булса язарга, чөнки хәзер командалары белән, балалары белән, төрле блогерлар белән эшләгәнгә минем дедлайннар барлыкка килә башлады. Менә син үтәмисең? Ә? Һәм син аларны үтәмисең? Юк, үтим, менә шуңа күрә дә үзеңнең ялкаулыгыңны җиңеп, утырып эшләсәң, миңа калса бу эштер инде. Ул алай булырга да тиеш түгел, миңа калса. Син Бер караганда күп юмористлар чыннан да яза бит инде икенче кешеләргә, һәм бу синең үзеңнең мәзәгеңне икенче кешегә бирү, һәм ул мәзәкне ул дөрес итеп җиткермәсә,
Синең үпкәң туамы? Ничек син аны затраил диләр бит инде. Дөрес бирмәдең, интонациясе дөрес түгел. Була, әлбәттә, чөнки син аны бүтәнчә күз алдыйсың. Менә бу булай булырга тиеш дип. Һәм миндә ул гына түгел, миндә соранлык та бар. Мин һәр мәзәгемне вот менә күңелдән, йөрәктән өзеп бирәм. Менә бирәм, яратам, сәхнәдән ишетәм икән аларны. Кешеләр көлә, ник сатылдым, ник үзем әйтмәдем дип уйлап куям кайчак. Мин дә шундый булыр идем, яза белсәм. Мин яза белмим шул. Минем өчен минем бөтен стендапларым да ул барысы да минем тормыштан иде. Тормышта кызыклы бер булмаса, миңа теге өстәп әйтәләр редакторлар, "Нә моны куш, нә бу миндә булмады. Минем алай булмады. Мин аны өсти алмыйм." Теге мин аны сөйи алмыйм. Кемгәдер анасын аңлый башлыйм менә хәзер. Теге женский стендапны караганда, анда мин аңлыйм, аның тормышында булмаган, ләкин аны булган дип сөйләгәнен мин инде сизгәлим. Сиздә Сизәсең күрәсең. инде. Сизеп була аны. Чөнки аларга атна саен чыгара кирәк сәхнәгә. Аларның артык күп шундый. Яшәргә, тормыш итәргә, ул ситуацияләргә ләгергә вакытлары юк. Әйе. Сөйләп утырырга кирәк. Чөнки ул аны, син аны яшәп, тоеп, тәмле иттереп чыгарасың. Ул синең мәзәгең икән. Син бөтен әйберне менә сизеп чыгарасың. Ничек әйтергә икән беләсең. Дөрес җирдән ноктаны куя аласың. Ул вакытта инде әлбәттә мәзәк тәмлерәк, ул синең үзең уйлап чыгарган, үзеңнең авызыңнан чыккан мәзәк булса, миңа калса, монда ниндидер дә булса җанда бар бу мәзәктә. Әйе. Һәм миңа калса, гомумән иң шәп мәзәкләр ул импровизациядан туган мәзәкләр. Минем өчен шулай, чөнки менә стендапта була импровизация таба. Анда сирәк булса да, ләкин шуның кадәр яхшы итә ул атып чыга, чөнки менә синнән шул секундта чыга, аны синең әле теге анализлау сине әле ошамаган, юк инде кеше көлмичәк дигән сүзләр ошамаган. Ялсың да берәсен һәм ул теге көтелмәгәндә дә кызык була. Миңа менә стендапта ул аңлашылмаган этап. Кеше килә стендапка һәм безнең редакторлар, уйлап тапкан кешеләр, Шалт Мөхәммәтҗан инде шул Рамил Агдеевлар импровизация өчен кертәләр. Һәм ул күпкә озынрак та булып чыга. Аны бит икенче бөтенләй шуңа Шалт Мөхәммәтҗан дип атала да инде ул проект име, теге стендап дип аталмый. Миңа ул авыр бирде торган әйбери, мин аны шуңа күрә син бер шук нормально чыкмады дигән бер импровизацияңда. Ну, шук зирәк фикер йөртә торган кеше булырга тиеш моментында. Авыр, бик авыр нәрсә, син шунда ук чыгарырга тиешсең. Менә чыгар да бир. Кыска, аңлаешлы, слом белән булган, алдау белән булган юморны секундында уйлап табарга. Бу тәҗрибәдән генә тора. Импровизациядә миңа калса күренә, юморист никадәр көчле икән, чөнки аңлашыла чыгышта, шул стендаптамы, шул КВНда да син актер буларак та әле үзеңне күрсәтәсең. Анда теге сиңа язып бирсәләр дә, син аны ишетер сөйләсәң, инде шәп, син кызык. Шул импровизация табында миңа калса, монда күренә инде кемнең кем икән, кем пацан, кем чёрт. Тагын бер әйберне әйтеп үтәсем килә. Менә Шалт Мөхәммәтҗанны күзаллап карап барган кешеләр өчен аңларлар. Чагыштырып карагыз Артур Сабировның мәзәкләрен һәм Айназ Абдуллинның мәзәкләрен. Айназ ничек аны шәйнәп, менә тулысынча тулы мәзәк буларак чыгара. Һәм Артур Сабировның теге җавапларын чагыштырып карагыз. Мин бу Артур Сабиров ниндидер дә булса ачу тотып әйткән сүзем түгел, ләкин Айназның тәҗрибәлеген күрсәтү буларак, алар бит инде яшьтәшләр сыманда ниндидер дә булса шул нидән чыгып, яшьтән чыгып та ни бирергә, бәя бирергә кирәк. Айназның юмор өлкәсендә тәҗрибәсен шуннан чыгып әйтеп була. Һәм менә ул тәҗрибәдән дә торадыр. Һәм ул нигә килгәндә, бәя бирүгә килгәндә, Илһам Шакировның мәзәкләрен алсак, гомумән алганда миңа калса кызык түгел. Миңа калса ул дөресен әйтәм, нәрсә тоям шуны әйтәм. Кызык түгел, юмор белән шөгыльләнә бит инде, һәм шул вакытта Зиләнең мәзәкләре. Менә бу вакытта бу нидә алар юмор белән бит инде сез бер тирә. Әйе, без бер вакытта килдек. Бер вакытта килдегез, ләкин ниндидер дә булса дәрәҗә күренә, Зиләнең кызыграк булганы сизелә. Һәм миңа калса, бу минем сүзләрдә түгел, миңа калса юморист булып туалар инде. Ул яисә бар, яисә юк. Миңа моны Женя Иванюта әйткән иде, Евгений Иванюта, система зажиганиянең
Команда КВН система зажигания. Бәлки білесіздер, шығыш жасағаннар иде, алар юбилейда. Хәтерлим. Бұл Женяның сөздері, мен ғұммен алғанда Женяның шәкірті де, ол меңа юморға яңа қараш ашты, яңа юллар ашты. Бір қызықлы момент айтып кетем, шулай ук юмор неде. Бәлки білесіздер, шундай кішіні Денис Мұхтасипов деген. Аны білмеген кіші болмасқа тиіш меніңше. Юғары лигада ойнаушы Қаракөз командасы үшін шығыш ясый, Әлмә шәһәре үшін. Һәм ул миңа ниндидер дә булса, менә ул мине сәхнәгә чыгарган кеше дип әйтеп була. КВНда менә 14нче ел дип сөйләдем бит. 17нче елда менә мондай хәл булды. Сәләт, форум, минем анда идаманнар бар иде. Һәм инде соңгы арада безнең редактор Роберт Исламов иде. Отсылканы аңларлар микән Роберт Исламов? Роберт абый Исламов ул вакытта бик нык хөрмәт итәм. Ул мастодонт. Ул мастодонт, ул мастодонт. Әлбәттә, бик нык хөрмәт итәм. Ул безнең редактор иде, Денис Мұхтасипов ул вакытта студент егет, һәм мин бала идем 14 яшьлек. Һәм шундый кызык чара КВН булырга тиеш форумның соңгы көнендә. Безне бүтән КВНга әзерләгән әйдаманнар, алар баш тарттылар, нәрсәдер булып чыкмады, алар безне әзерләргә тиешләр иде. Алар шулай ук КВНчыклар иделәр. Һәм монда минем белән бер үк аланда идек без Денис Мұхтасипов белән. Син Сәләтне беләсең бит инде. Мин Сәләттә булган кеше. Һәм без менә бер аланда идек. Һәм соңгы көнне менә Денис абый алына нәрсә минем алан КВНда катнашмыймы? Мин аның манерасында хәзер әйтәм. Мин ул КВНны үзем язам. Иртәгә КВН булырга тиеш. Менә ул көнне менә безне улайдаманнар ташлый дип әйтеп була. Һәм без Денис абый белән анда утырып мәзәкләр яздык төнне. Мин ул дөресен әйтәм, мин приближенный сыманрак идем. Визир. Лидер түгел инде. Ул мен мине кем? Визир, түрекчә шундый. Якында торган кеше инде. Якын итте ул мине. Һәм Паша. төнне шатёрга үзе белән мәзәкләр язарга алды. Ул миңа өйрәтеп утыра, нәрсәдер, былай эшләргә. Мин бит бер нәрсә дә белмим. Мин КВНда катнаштым. Үзегез әйткәнчә, мин агач ролендә идем. Шундый көчле юморист. Менә хәзерге вакытта күренә инде нинди дәрәҗәләргә аның җиткәнен. Һәм ул вакытта менә студент Денис турында сөйләсем килгән иде. Соңга кадәр йокламыйча ул мәзәкләр язып утыра, нәрсә эшләргә белмим. Минем команда, минем алан ничек инде КВНда катнашмасын ди. Мин бит КВНчик ди. Язып утыра мәзәкләр, калган командаларның инде бөтенләй бер әзер. Һәм шундый момент, шундый мизгел, ул миңа әйтә, беләсеңме ди, КВНда җиңәр өчен ди, син үзең булырга тиеш ди. Миңа әйтә, менә син киләчәктә кем буласың килә ди. Мин әйтәм, президент буласым килә. Ул миңа әйтә, күрсәт әле ничек ул президент ди. Мин чыгып, мөхтәрәм ватандашлар, үземә күрә күрсәтәм инде безнең хәзерге вакытта рәисебезне. Әле ул ошамаган, ул әйтә, ошаган бит ди, ошаган. Әйдә сиңа мәзәк язабыз ди, син президент буласың ди. Всё, мәзәкләр утыра, тегеләй була, менә иртәгә чыгыш ясыйсың, синең төп ролең булачак иртәгә. Фәлән тегелен. Чыгыш ясыйбыз икенче көнгә. Җиңәбез. Мин анда Миниханов буларак чыгыш ясадым. Овациялар, бөтенесе көлә, бетте награждение. Ул миңа әйтә, менә әйттем бит мин сиңа, кем булырга телисең? Шулай сәхнәдә шул булырга тиеш син. Үзең булырга тиеш. Шуңа күрә без җиңдек диде. Менә ул кешенең гомумән юморга карата, үзенең эшенә карата мөнәсәбәте шунда күренәдер инде. Ул менә 17нче елдан 7 ел элек күренә. Хәзерге вакытта менә шунырга бәя биреп була Дениска. Шундый зур юл узырга кирәк, озак вакыт юл.
менә каядыр билгеле шәхескә әйләнә башларга. Без Денис Мухтасипов дибез дәйме, ул бит чыга торган герой. Ул бит линейкада басып тормый. КВНда линейка дигән әйбер бар, анда инде алардан йолдыз чыга. Аларны беләләр, таныйлар. Ләкин Мухтасипов Денис ул чыга да, юкка чыга да, юкка чыга. Ләкин ул инде йолдыз булып чыга, һәр чыккан сайын. Но чыгучы ул бит инде выходящий персонаж. Әйе. Фронтмен. Фронтмен ул икенче. Ул гомумән алганда фронтлар бит алар аерыла ни белән, үзенең калган командалардан аеручанлыгы белән. Һәм әгәр дә выходящий персонаж чыга икән, димәк, ул бөтен линейкадан күпкә кызыграк кеше. Ул берничә мисаллар китереп була, ул Ханамарин командасыннан. Кем әле ул белмисезме? Команда КВН Буряты. Витя түгел инде ул. Юк, Витя икенче командадан. Это кайсы командадан? Витя приехал, диде теге биев чыга теге Витясы. Анысы икенче. Костя да түгел инде. Короче, команда КВН Бурята, анда бар выходящий персонаж. Һәм Менә шунысы бар. Исемен дә хәтерләмибез кайбер кешеләрне, юмористларның. Ләкин йөзен хәтерлисең. Барыбер име. Виталик. Ул Виталик иде, шундый кызык бурят. Камызякларны менә без беләбез инде, Дорохов. Һәм безнең татар Әйдә Шаярт лигасыннан Әйдә Шаярт татар КВНнан андый командадан мисал китереп була микән? Но менә узган сезонның лигасын уеннарын карасак, ул Актанышта Нәмәкәйдә Гафур. Әлбәттә, һәм инде Ринат Рахматуллин. Һәм инде минем командада Ринат Рахматуллин. Карагыз әле, безнең татар юморында барыбер хәзер яшьләр арасында әйткән яра 45тән башлык сиренгәнчә яшь, 40 маңанча яшь, шул Белмим. шул тирәдә индиме? Һәм сез каядыр иң яшьләр булып чыга. Безнең инде берләшмә бар һәм беребез белән кайныйбыз. Сез инде менә Илһам турында әйттегез, Артурны да атап киттегез. Алар теге тәҗрибәсе начаррак дип аңладым Илһамның сезнең сүзегездән. Менә барыбер бит ниндидер җылы хисләр бездә бар. Мин шуны сиздем. Китәсе килми, аралашасы килә. Менә бу теге бер-берегез белән текстлар язу, андай берләр бар. Менә сез ничек сизәсез? Бу татар юморында гына шулай микән? Ләкин калганнарда да шулаймы? Мен Белмисезме? калганнарда булган юк, чыгышларда булган юк. Мин сорауны аңламадым. Менә мин беләм, мәсәлән, Мәскәүдә бер-берсен аралашмаган юмористлар бар. Күрә алмаган шундый. Без синдә ачтан әйтәсең ниндидер критика, синдә критика әйтәсең, мәсәлән, нимә кызык булмады дип. Ләкин без барыбер моны тыныч кабул итәбез дә барыбер аралашабыз кебек. Бу нәрсәсе белән аермалы микән? Татарлар арасында шундый ягымлымы без? Нәрсәгә? Ярым мин әйтсәм. Әйдә, әйтәләр, минем дә фикерем. Миңа калса, без әле бәлки шундый дәрәҗәгә җитеп бетмәгән, бер-беребез белән теге чынлап конкурент булырга. Без барыбер әлегә шундый уйлаудыбыз, үсәбез. Әле иң яхшысы әле алда дигән фикердән миңа калса, шуңа күрә без бер-беребезне хәзерге этапта теге, булыр әле беренче китерәл дип, хәзер шундый бер-беребез белән яхшы мөнәсәбәттә, чөнки әйтәм бит әле без дә шундый вау ни түгел, чөнки барыбер безнең теге ни шаяртучылар арасында инде бик күп еллар булган тәҗрибәсе бик алай күп түгел. Һәм шуңа күрә безнең конкурентлык булмаганга, ачыктан-ачык конкурентлык булмаганга, мөнәсәбәтләребез дә шундый җылыдыр. Безгә чөнки без анда миллионнар өчен көрәшмибез, без анда индидер зур аудитория өчен көрәшмибез. Без беребез дә бер дәрәҗәдә, һәм шуңа күрә миңа калса шундый җылылык бар. Әле, миңа калса әле татар юморы ул үсә торган әйбер, һәм ул әле генә барлыкка килде, һәм әле генә шундый Җавит Шакиров, Данир Сабировлардан башка әйбер дигән нәрсә формалаша башлады, миңа калса, һәм шуңа күрә татар юморы әле үсә, без үсәбез, һәм үскән вакытта без теге бердәм. Минем фикерем шул. Бу шалтадыр бәлки. Бәлки шалтта, әйе. Чөнки мин юморны үзем КВН дөньясына булмага бәйлим, гомумән стендап дөньясы аша һәм татарча менә шул ниләр аша, татар стендапы аша. Әйе, килешәм, минем дә стендапта катнашкан бар иде. Анда син күбрәк тусовка эчендә бит. Син анда дуслар арасында. Син анда, чынлап та
теге үзгәләнмисең, кем беләндер теге әрләшмисең. Адилияр кашан неде КВНда ушынады коштан башка командаларны тул. Ул менен битейин да. Әйдә шаяртта бар. Әйдә шаяртта бар. Аны мин дә сизәм. Миңа карата да бар. Яратмыйлар. Ничек сизелә ул сиңа? Сәхнә артында сөйләшүләрме ул? Юк, сөйләшүләр түгел. Ул гайбәт тә түгел. Мин анда ул нигә ул тарихка нәрсәндә сөйлиләр ни дип керәсем дә килми. Ләкин ул бит кешенең карашыннан да күреп була. Ул сиңа нәрсә әйтергә теләгән. Йөзенә язылган. Кулис артында һәр булган кеше шулай уйлый миңа калса. Чөнки сез бит нәрсәләр өчен көрәшәсез, сезнең һәрхәлдән бүләкләрегез зуррак, сезнең залларыгыз зуррак, бәлки шуңа күрә сезнең теге җиңсәм, миндә менә шул булачак дигән нәрсә бар бит. Бәлкидер, ләкин ул бит чынлап та менә шаяртның дәрәҗәсе үскәнен әйтеп була. Былтыр мин катнашкан идем, былтыр андай бер юк иде. Быел менә чынлап та ниндидер дә булса көрәшкә килгән сыман киләсең. Калган командаларда авторлар да бар бит. Һәм мин үземнең командада бер үзем буларак киләм һәм мораль яктан да авыр. Чөнки теге каты иттереп әйткәндә үзеңнән тәҗрибәлерәк һәм инде мастодонтларга караша көрәшәсең үзеңнең мәзәкләрең белән. Һәм бу ачу һәм башкалар безнең нидән түгел, безнең авторлардан һәм редакторлардан, олы тәҗрибәле КВНчыклардан түгел, ул шулай ук сәхнә артында торучы минем яшьтәшләрдәндер. Чөнки миңа калса менә көндәш булган авторлар, калган командаларда алар минем өчен теге шатланалар гынадыр. Нидер соңгышлар булса да, алар миңа үзенең баласы буларак карыйлар. Менә аны булып чыкты. Молодец. Шулай респект буларак белдерәләрдер. Мин ул әйбергә ихластан ышанам. Ләкин бар кешеләр теге командада нитәләр? Барыбер яратып бетермәгән әйберне мин бу сезонда сизәм. Һәм инде курку дигән әйбердә син аны аңлый аласың. Ниләр буенча, мәсәлән, мин аны былтыр да булды ул. Мин сезонда уйный башлаганда Сирен абыйны күрдем. Ул анда бүтән командаларның. Ул миңа абый дип әйтергә кушмады, шуңа күрә Сиренне күрдем. Ул бүтән командаларда автор икән. Гафу итегез, шулай әйтергә ярыймы, юкмы, астыма сидем мин. Белгәчтен. Әлбәттә. Әлбәттә, ул мандраж, ул ничек инде Сирен Байрамовка каршымы? Ул бит убойная лиганы менә булай смех без правилны разносить иткән кеше. Мин бит бәләкәй вакытта мәктәпкә барыр алдыннан бутерброд ашап аның чыгышларын карап утырдым. Хәзер шунырга каршы көрәшәмме мин? Әлбәттә курктым. Хәзер дә ул бар, ләкин бу инде күбрәк минем өчен мотивация, яхшырак эшләргә, үзеңне теге сәхнәдә яхшы икәнеңне исбатлау өчен миңа Сирен кирәк тә ул. Арттан иттергеч булып тора, име? Әлбәттә. Бар бит безнең беләсезме, КВНда жюри дигән кешеләр, бәя бирүче кешеләр, име? Һәм күп очракта мин бит инде Рамил Агдиев белән урашканга күрә, аңа анда медийный йөзләр кирәк, һәм алар бөтенләй ерак юмордан. Стендапта да шулай ук бит инде. Стендапта да шулай ук. Менә ничек карыйсыз аңа? Менә шундый медийный йөзләр булуга аркасында юмордан ерак булган кешеләрне чакыруга. Һәрхәлдә, минем стендапта бер кеше юморга бәйле була. Башкалары сине бәйли артист буларак, монда күбесенчә, чөнки син чыгыш ясыйсың, син сәхнәдә, син микрофон тоткан, син артистлар сине артист буларак бәйли, һәм никадәр син анда артистлы, яхшырак уйныйсың. Көлдерә алдымы, син көлдерә алмадыңмы? Аны шәхсән индеме ул жюрине? Ул юмор дәрәҗәсен төшерә микән? Мин дә күп фикерләр ишеткәнем бар. Ул каян бәйле булсын инде, ул анда теге дөрес хөкем чыгармады, анда күренеп тора бит инде ул кызык булмаган дигән фикерләр булды кайбер уеннардан соң һәм кайчак мин алар белән чыннан да риза.
жюриде бит инде бер карасаң, алар тый гади халык дип карасаң, әгәр дә инде без гади халыкка кызык булса, без инде беренче чиратта, һәрхәлдә стендапта без тырышабыз халыкка кызык булсын дип, аларны көлдерергә дип жюрины түгел, һәм инде алар теге халык вәкилләре буларак, шу медийный шәхесләргә булуына карамастан, аларга кызык булса, мен калса бу инде уңыш, шуңа күрә мин ниндидер шундый юморга бәйле булмаган кешеләрне чакыруга теге бик яхшы мөнәсәбәттә. Һәм әлбәттә булырга тиеш алар арасында чын белгеч, Әйе. әз булса да тәҗрибәле. Но КВНда икенче төрлерәк бит. КВН. Мин тулысынча килешәм барлык Монсы бәндә. жюриләргә. Әлбәттә, шулай булырга да тиеш. Чөнки жюридә утырган кеше кем генә булмасын, йолдызмы ул, җырчымы, биючеме, ул тамашачылар арасында утыра. Ул тамашачының берсе. Һәм кемне тагын чакырсыннар? Кем булсын? Айваз җитәрлек. Ниндидер дә булса тәнкыйть кирәк икән, ниндидер дә булса структура татар телең өчен сүгергә кирәк булса, Айваз гел утырганда, Айваз җитәрлек. КВНщиклар утыра башласа, алар нык казына башлыйлар, миңа калса. Кирәктер дә инде кайбер уеннарда ул кешеләрнең йөзләрен күрсәтергә, танытырга һәм башкалар, миңа калса, менә бу йолдызларның булуы да бик әйбәт. Чөнки йолдыз утыра икән, анырга йогынты ясап була. Аның белән аралашып, теге нимәңә таба мәзәк ясап. Аның турында шаярып була. Аңа таба бәргә инде. Әйе, шәхсән менә. Менә мин үземнең 5 минут вакытымнан 1 минут синең турында мәзәк сөйләдем. Һәм менә синең турында мәзәк сөйләдем. Миңа калса, ул яктан җиңелрәк һәм шулай булырга да тиеш. Менә Рәсәй КВНында мин инде берничә мәртәбә Мәскәүгә йөрим. Уеннарны карарга индеме? Уеннарны карарга, тәҗрибә тупларга бу ел эчендә әле 5-6 тапкыр. Ул 5 тапкырдыр. Булып кайттым мин Мәскәүдә. Ул премьер һәм югары лигаларда, анда әлбәттә инде КВНщиклар утыра. Һәм ниндидер дә булса чыгышны теге адекват яктан бәя бирер өчен, ниндидер дә булса тигезлек булсын өчен. Без бөтенебез беләбез. Рамил Фазылович Агдеевның анда утырганын, ул анда юкка гына утырмый бит, миңа калса. Беләсезме, мин бит утырам жюридә берничә тапкыр утырам, һәм Рамил бер тапкыр да кысылмады. Ишанасызмы? Бер тапкыр да кысылмады. Бу командага булай терәбез дигән әйбер булмады. Бу сокландыра. Мин күп очракта үзем менә шундый түземсезлек булганга күрә, ничек инде без буалар сәхнәгә чыкты дип, буаларга бал бирәбез. Кызык булмады бит. Ничесең? Калганнар куя яхшы бал. Аңлыйсыңмы? Айваздан кала. Һәм ул синең белән бер рәттә булырга мөмкин мизгелдә. Ул бит дөресте ул синең кытышкыч яхшы чыгышың. Һәм балаларга бала булды. Стендапта бердән бер кызга бирәм балымны дип бирәләр балныймы? Мәйтәм Динарга шулай булган, мин шундый үпкәләдем. Динар шундый көчле сөйләде минемчә. Һәм аңа балны кызык булды, көлдем дип бирмәделәр. Бердән бер кызга дип бирәбез. Бу да минем өчен бу чыннан да юмордан ерак булганга күрә. Ул жюриләр шундый сүзләр сөйлиләр, шундый адымнар ясыйлар. Минемчә бу хата. Менә шуның өчен дә менә бит инде җавап импровизацияның нигә кирәк икәне КВНда. Импровизациядә бөтенләй бер хәл ителә. Син өзеңнең тәҗрибәле, син үзеңнең юморист икәнеңне исбатлыйсың импровизациядә. Юк, барыбер ничектер ниндидер минемчә менә бу юмордан ерак булган кешеләр, алар барыбер кемдер костюмга карый башлый. Менә аларның костюмнары бар, дөрес киенгәннәр, матур киенгән. Ул бит бәйле түгел юморга бөтенләй. Әлбәттә, ул образны уйлап чыгарга кирәк сәхнәгә, ансын мин дә риза. Ләкин менә мин күп очракта утырганда, мин күрәм, мин уйлавымча митем Рамил, нәрсә булса эшләргә кирәк, мәйтәм булар белән. Җиткерергә кирәк. Ничек булды, шулай булды, ди Рамил. Ничек әйткән, жюри чакырылган. Жюринең фикеренә кысылмый. Менә бу Рамил Агдеевның жюридә утыруы миңа калса зур теге функция үти. Ул бит үзенең бәясен бирә кирәк вакытта. Әзрәк кенә күчерә индеме кирәк булганда. Миңа калса ул шул функцияны үтидер. Һәм ул функцияны Айваз үти. Айваз, син күрәсең, Айваз бер кашында беренче күтәрми смайларны.
Мгм. Бер кашында Бәлки шулайдыр. ул байтып карый да, ничек эшләгәннәр, математик көннәр санап утырганда башында, ул инде бит нәмен белә. Һәм менә ул булып чыга жюринең кемне чыгарырга тиеш икәнен дөрес чыгаручы Айваз булып чыга ахырда. Айваз Садыров, респект. Юк, Репост, лайк, коммент. дөресен әйткәндә, без КВНчыклар мөхитендә дә бит дөресен әйтәм, Айвазны яратып бетермибез. Дөресен әйткәнгә. Дөресен әйткәнгә. Әнә син үзең ничек, менә үзең ничек уйлыйсың аның турында? Шәхсән. Юк, шәхсән, әлбәттә, Кеше буларак бер төрле әлбәттә дигән. кеше буларак бер төрле, һәм аның бәясе дөрес. Ул кеше бит инде күптәннән КВНда утыра, жюрида, Әйдә Шаяртта инде башыннан ук утыра буга ялгышмасам. Һәм ул нинди генә формалар күрмәде миңа калса жюри буларак. Нинди генә мәзәкләр, аны шаккатырга авыр. Мин менә, наверное, аны шаккатырга чыгамдыр сәхнәгә. Ну, беренче чиратта. Арттан сирен басып тора име сине теге. Әйе. Алдан Айваз. Айваздан да берничә тапкыр ишеткәнем бар иде чыгышларда. Ул чыгышларга бәя биргәндә минем чыгышымнан соң Дилиярның чыгышына карап сезгә бәя бирәм дигән сүзләрне ишеткәнем бар иде. Һәм ниндидер дә булса мотивация бирә. Без аның белән сөйләшеп алган идек финалдан соң, чөнки ул миңа начар бәя күтәрде. Бераз үпкә булды инде аның өчен. Әлбәттә, ул капитанский номерда иде. Былтыргы финалда мин бит инде бер үзем чыгыш ясыйм. Һәм капитанскийда минем капитаным ул Әни дип актрисаны чыгарган идем, Әни буларак. Ул минем турында стендап сөйләде. Кызык булды миңа. Әйе, Айваз әйтте, мин бит белдем ди, ул синең әниең түгел ди. Ник алдыйсың? Шуның өчен начар бәя күтәрдем ди. Шуның аркада мин җиңүче була алмадым. Сезон буе уйнап, менә шул хатаны эшләдең ди, фәлән тегелән. Молодец, фәлән тегелән. Но ул мине күбрәк мотивировать итте. Чөнки мин чемпион калган булсам күптәннән китәр идем, икенче сезонга бармас идем. Но бу сезонны Алла бирсә, Алла теләсә, чемпион калырга дип уйлыйм һәм гомумән качан бу чыгарылыш булачак? Чыгып өлгерәчәк дип уйлыйм. Үлгерәчәкме? Әйе. Менә Мин теге алдан әйтеп куясым килгән иде, ни дип. җиңүче Дилиярга сәлам дипме? Әйе, котлауларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Юк, аннан түгел. Үземнең нәрсәгә багышлаганымны әйтәсем килгән иде, чөнки хәзер әле полуфиналда узмаган. Хәзерге вакытта. Ләкин финалны мин инде яздым. Мин аны багышлармын бер шәхескә һәм үземнең чыгышымны шулай итеп бетерергә дип уйлыйм. Менә бу сезонда һәм бу нәтиҗәләргә карамыйча. Чемпион буламмы, мин юкмы, бу сезон белән менә соңгы 2 уен калды миңа калса, полуфинал белән финал һәм инде гомумән татар юморыннан рус юморына күчәсем килә. Мин гомумән татар юморын бераз альтруизм дип саныйм. Һәр хәлдә стендапны. Чөнки без кызык булсын өчен, халыкка кызык булсын өчен, татар телендә юмор булсын өчен дип тырышабыз һәм аның өчен дөресен әйткәндә безгә берәйбер дә юк. Без шул жюрига да без тырышабыз, кызык булсын. Мин бит әйдәгез татарларга да бездә дә бар икән күрсәтик дип һәм ул шундый максат белән һәм шундый күрем белән эшләнә дигән фикер миндә бар. Чөнки без әле әйтәм, без андый дәрәҗәгә җитмәдек, ниндидер теге зур акча өчен, зур ни өчен көрәшергә, чөнки без үсәбез, әле дә үсәбез. Һәм шуны әйтеп үтәргә кирәктер тизерларда. Гомумән алганда, без бит кайфовый кешеләр. Икәү. Без бит әле татфакта укыйбыз бер юнәлештә. Шулай турыда килде. Монда 3 татфакта укыган кеше. Менә алар. Һәм шунысын да әйтәм, мен гәшән белән мактансым килми, ләкин мин һәм Дилияр Бар буласыз мәллә? Юморга килү белән бераз аграрканы теге читкә калдырып, татфакны алга сөрә башладык һәм кеше белә башладык һәм гомумән миңа калса һәр юморның роле дә шундый, дөнья шундый, мемнарның функциясе шундый, таныту, популярлаштыру, теге бөтен маркетинг нинә дә һәм менә без үзебезнең мәзәкләр аркасында хәзер татфакны популярлаштыра башладык. Сез беләсезме соң моны менә без сөйләшеп утырганны хәзер бөтен татфак караган һәм аны обсуждать иткәнен.
Менә Татфаклар лайк куйсыннар, комментарий калдырсыннар. әйе, татфаклар, лайклар һәм Һәм- комментарийлар куегыз. Без менә бу сөйләшүләр белән күрсәтәбез, гомумән шундый нәрсә бар икән, татар телендә уку мөмкинлеге бар икән һәм анардан без инде шуның вәкилләре дип әйтү бик ни булыр. Татфактан булганыңа горурланасыңмы, Әйе. Лейла? Дилияр. Әйе, әлбәттә. Чөнки мин бер юлы баш ваткычта катнашкан идем. Мин үземне ИФМКдан дидем. Гафу итегез, татфактан димәгәнмен. Һәм миңа дидем бугай. Ә? Журфактан дидем. Журфактан дидем, журналистика юнәлешендә дидем бугай, ничектер. Сәңәлектә. Һәм миңа претензиялар булды. Дәгъва. Син татфактан дип әйтмәгәнсең үзеңне. Мен әйттем. Менә шулайрак. Юк. Һәм мин татфактан дип кычкырып йөрим хәзер. Без чөнки ул бренд безгә җиңел, аның ярдәмендә үсәргә, О, аның ярдәмендә. Шиңгүле Тоныла. татфак ул бүтән ишекләрне дә Татарстанда ача торган әйбер. Кая барсаң да татар теле кирәк. Булып Дөрес. чыкты. Юк, мен менә горурланып әйтә алам. Уку ярдәмендә мин бераз теге чыга алдым. Кеше каршына чыга алдым, чөнки миңа шундый мөмкинлекләр белән мин аңладым. Мин татар телендә нәрсәләр иҗат итеп, шул юмор булсынмы, шул журналистика булсынмы, мин нәрсәгәдер ирешә алам. Вау. Һәм моның өчен әлбәттә татфакка респект, һәм шуңа күрә, һәм шундый ниша булганда бар, татфак нәз булса да беләр бит инде. Аны юморга сөрү, менә ничектер аны Әйе. аша хайповать итү булса да, ул ике яклы плюс безгә дә плюс безнең анда. Ой, татфактан Әйе, әйе. Дилияр, һәм татфакка да плюс. Ого, татфак нәрсә соң ул татфак кирип карыйм әле. Кайнатма. Ничек карыйсыз юрауларга? Мин юрауларны яратам, шуңа күрә безнең шундый рубрикабыз бар име. Һәм дә без 5 җыр арасыннан сайлап алабыз берне. Ул җырлар барысы да ями music label'ның төркемнәре, я җырчылары. Һәм безгә ниндидер уртак сездән сорау кирәк. Һәм шул сорауга без җавап эзлибез. Юрау сүзләрдән, җырның сүзләреннән. Авыррак булды әле. Так. Безгә сорауларга кирәк, һәм шул сорауга җавап җырларда булачак. Әйдә, без хәзер сорау уйлыйбыз име? Уртак булсын инде. Сез качан бергә буласыз? Шундый сорау. Мен Әйдә киләчәккә синең теге нең буенча, карьераң буенча. Икегезгә дә шундый сорау итәбез. Сезнең карьерагыз ничек шешәк атыр? Әйдә. Синең кайсы якка китер, синең кайсы якка китер, синең китендә урыс китәсең юморына, син каядыр Мен Кая? амбицияларым. тагын да көчлерәк. Әйе, сайлыйбыз, 5 җырны сайларга бирәм сезгә. Күк төсле күзләр, кайнар төркеме, Тәлинкә, Илгиз, Туманнар, Зәринә, Урманнарга усал белән Хәйдәр Бигишев һәм Ялгышлар, Алия Нур белән кем белгән? Кайсы җырны сайлыйбыз? Конкретно синеке булгач, синекеме? Әйдә, Һәр сүзе безгә Әйдә, икегезгә ике төрле. Әйе, кызык була. Мин тәлинкәне сайламай. Тәлинкә. Мин тәлинкәне сөйлисең. Төрле вакытны сайлый аласыз. Төрле вакыт булырга мөмкин танда. Әйдә, мин дә тәлинкәне сөйлим. Әйе, 4 минут та 43 секунд. Анда вакыты буенча. Сез сайлый аласыз 0-дан алып 1:32. 1:32. Ярый, башта кызны җибәрәбез инде. Әлбәттә, мин тыгылмыйдым да. Зирәнең карьерасы, юмор карьерасы ничек булачак? Ул синнән китәр иде. Ул синнән китәр иде күктән. Туйдырды матур йөзең. Туйдырды явыз үпкән. Илназ турында. Юк, мен калса бик дөрес сүз дә, бу юморга карата бәйләсәк, Ничек юрыйсың? мин үземдә күз аламчы, мин теге юморда әйтмәс идем, мин теге зур теләкләрем бар дип. Мин аны ялкын турында ниттем. Юк, мин юмор турында Имеш, ялкыннан Илназ китәчәк һәм син дип инде. юк, ул синнән китәр, яндарсың сөз сиңа әйбәт булачак. Мин шулай юрадым ничектер. Мин нигәдер юмордан китсә, бәлки барда яхшы булыр дип. Мин дә юморда зак булмасын кебек, име, ничектер бу синең бер адымың гына, һәм аннан соң син аны ничектер икенче төрле тормышың китәчәк кебек тоела. Мин дә шулай. Ләкин хәзер синең кенә 1:16. 1:16. Шул ук сүзләр булмый калса. Бу инде Рәсәйдә юмордан нинди уңышлар булыр микән Дилиярның? Бер нидә булмас мәхәббәткә.
Мен білесің нәрсе деп ойлаймын. Мен гір айтамын, егер Китешем кішіге иден болдым анда. мен Китешек мен иден болдым ишен. қора кетешексің үйден, аннан соң қора ироттарға гір айтамын, ижаттан шөгінесің киде екен, мәхаббат турында. Вакытлыча онытып тұрырға керек. Шулай да, менә хәзер дә ул шулай барадыр. Бу безнең донатерлар өчен мәле бу. Юк, бу инде бүтән кешеләр өчен. Дөресен әйткәндә авырак, әлбәттә. Теге шәхси үзеңнең мөнәсәбәтләреңне коруда, әлбәттә үзеңнең эш җиргә уку, эш һәм юморга өзелүең. Шәхси мөнәсәбәтеңә йогынты ясый, зур йогынты ясый, бу әлбәттә авырак һәм инде каядыр да бару. Сен максимум көбенгә чакыра аласыңмы? Мин аны максимум администратор итә алам үземнең командада. Анда белмим. Анда шундый аңлаючан хатын кыз булырга тиеш, синең түземле, синең максатларың белән яшәүче. Шуңа 10 елдан соң бәлки кайчандыр син йолдыз булырга әзер, шуңа түзеп яшәр торган. Яштансыз алып баручы булам инде. Тойларны алып баручысы булам. Я икенче әйбер Брас юмор белән акча эшим, шуның белән гаиләмне алып барам дигән фикерләр бар. Менә миңа калса 2 юл. Я булачак, я алып баручы булачаксың. Без беләбез, без үзебезнең тормышыбызны инде юрап алдык, юрауны булдырдык. Амин дияргә генә кала. Булды, дуслар, бик күңелле узды. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт Ләйлә. Безне кеше итеп зурлаган өчен. Икенче юлы Артур Сабиров белән Илһам Шакировны чакырыгыз, яме? Ярар. Шулай иттербез. Дуслар, не в обиду, яме? Бик яратам сезне. Кайнатма.